Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасы урын алды. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Балалар иминлеге беренче урында. Бу максатларда район күләм чара оештырылды. Юлчылар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Спорт линия проекты безнең районда. Кыямәт купканда да агач утырт. Электән килгән бу әйтем һәркемнең хәтерендә. Тирә-юньне яшелләндерү, агачлар утырту изге һәм кирәкле гамәл. Бу эштә райондашларыбыз һәрвакыт актив катнаша. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Агач куаклар тирә-як мөхитебезне матурлаучы, саклаучы, һаваны чистартучы булып торалар. Юкка гына урманнарны планетаның үпкәсе димиләр. Безнең сәламәтлек тә яшеллек белән нык бәйләнгән. Бу җәһәттән яз һәм көз айларында агач утырту акциялары үткәрелә. Байлар сабасы ветераннары Саба аграр көллияте каршындагы мәйданга җыелып, миләш агачлары утырттылар. Агачларны барысы да үзләре теләп килде. Менә шулай иттереп, безнең значит утырткан агачлар киләчәктә урман булып үсеп, халыкны шатландырсын иде. Ну, яшеллек инде ул кешенең яшәү чыганагы. Шуңар күрә дә яшеллекне күбрәк утыртырга кирәк. Ул һаваны сафландыра. Хәзерге техника заманында яшеллек күбрәк кирәк инде. Менә шуңар тырышабыз дигәндәй, кайда буш урыннар бар, өмәләргә чыгабыз, утыртабыз, елгаларда менә шулай чистарыну, агачлар утырту бик изге гамәл дип атала инде булар. Әлеге акциядә җирлекне яшелләндерергә теләгән һәркем актив катнашты. Менә монда әйтелгән яхшы сүзләр Мусаныкы, Әнвәр абыйныкыларга кушылып, бик дөрес сөйләделәр. Мин дә шуларга кушылып кирәк дип әйтәм агач утыртуны. Матурына эшләп алдык. Оңышлы булсын эшләгән эшләребез. Агач утырту акциясе кысаларында Саба үзәге ветераннары янына Казан дәүләт университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты студентлары да килеп кушылды. Нәкъ менә шушы көнне алар районыбызга экскурсия белән килгәннәр иде. Бүгенге көндә Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты студентлары районның табигатен карарга, монда эшләнгән эшләрнең тәҗрибәсен күреп өйрәнергә шундый максат белән килдек. Программа бик тулы, бик кызык әйтергә кирәк. Шул ук вакытта безгә менә район җитәкчелеге шушы районда урман хуҗалыгы факультетының студентлары белән утыртылган агачлар да тәкъдим иттеләр утыртырга. Без шуны менә хәзерге вакытта утыртабыз. Бу агачлар инде мин уйлыйм, без бүген үзебез турында, студентлар турында гасырлардан гасырларга бара торган, безнең турында сөйли торган яшел бизәкләр калдырырга килдек менә. Шундый уңай күренеш. Парклар карыйбыз, аннары соң Саба набережный дисендә ямлы Сабаны Сабан уздыра торган җирләрне карыйбыз. Булар инде бөтенесе урман рекреация дигән темага кагыла. Җитәкчелеккә районның инде бик зур рәхмәт безне кабул иткән өчен. И менә шушы бүтән чарадан да иң билгелесе күренекле урман хуҗалыгы факультеты өчен агач утырту. Бу дәвамлы булсын. Безгә дә килергә язсын, безнең агачларыбыз күкрәп шаулап үссеннәр. Сабинское лесничество – это, в общем-то, кузница кадров для нашего университета. У нас очень много ребят учатся из Сабинского района. Они же возвращаются сюда на работу и продвигаются здесь по службе, карьеру делают. Вот. Но мы приехали сюда, чтобы закрепить наши дружеские отношения с районом. Идет месячник посадки леса. И наши ребята сажают лес повсеместно. И вот здесь, на Сабинской земле, мы тоже хотим посадить деревья, оставить память о себе, укрепить дружбу нашего аграрного университета и с Сабинским районом, с землей Сабинской. Студентлар Сабадагы Гафел бакча үзәгендә булдылар. Үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар.
Бүгенге тормышта сынаулар алдында югалып калмас өчен үз-үзеңне дөрес тота белү мөһим. Һәм мондый асыл сыйфатларны балаларда булдыруда әти-әни белән бергә мәктәптә бердәм көч куя. Балалар иминлеге темасына Тимершык авыл җирлегендә үткәрелгән район күләм чара нәкъ менә шушы максатларны күздә тотып оештырылды. Һөнәрләр күп, үзеңә туры килгәнен сайлауда һәркем югалып калырга мөмкин. Билгеле булганча, булай эзләнү нигездә вазифа белән бәйле нечкәлекләрне белеп бетермәүдән килә. Менә бу тезелеп киткән техникалар беренче карашта машина гына булып күренә. Ә бит кемдер аның белән идарә итә, һөнәри максатларда техник мөмкинлекләреннән файдалана. Ә ничек икәнен укучылар бүген үз күзләре белән күрә алдылар. Тимершык авылы биләмәсендә районыбыз мәктәпләре балаларын җыеп, төрле һөнәрләр белән таныштыру буенча ачык дәрес үткәрелде. Бирегә урман хуҗалыгы, янгын күзәтчелеге, гадәттән тышкалардан коткару отряды, эчке эшләр бүлеге вәкилләре килеп үзләренең һөнәрләренең нечкәлекләрен бәян иттеләр. Иң элек алар бу һөнәрне үзләштерү өчен кайларда укырга кирәклеген сөйләделәр. Соңыннан эш дәверендә килеп туган каршылыкларны махсус техникалар белән җиңүләрен күрсәттеләр. Юл фаҗигаларында зыян күрүчеләрне коткаручы кораллар малайларда аеруча зур кызыксыну уятты. Алар хәтта бу комплексларны үз кулларына алып эшләп тә карадылар. Янгын сүндерүчеләр белән бергә су сиптерү мөмкинлеге дә тудырылды. Иң мөһиме, мондый һөнәр ияләре махсус киемнәр һәм техника белән коралланган булырга тиешләр. Кешеләр иминлеген кайгырту беренче урынга куела. Полиция хезмәтендә дә җинаятьләрне ачуга өйрәтелгән этләрнең ярдәме алыштыргысыз. Алар ис буенча кайнар эздән күп кенә җинаятьчеләрне тоталар. Бу чара бик кирәкле чара. Балалар бик кызыксындылар, бик күңелле. Балалар кичкенәдән шушындый чараларга әзер булырга тиеш, куркынычлык чараларын өйрәнергә тиешләр. Дәреснең икенче өлеше мәдәният йорты бинасында дәвам итте. Эчке эшләр бүлеге вәкилләре балаларга наркотикларга каршы көрәш белән бәйле хезмәтләре турында яңалыкларын җиткерделәр. Начар гадәтләргә каршы көрәш ысуллары белән таныштырдылар. Хәзерге вакытта балалар наркотиклар кулланмасыннар, аракы һәм тәмәкегә ярып китмәсеннәр өчен бик борчылабыз инде без. Шулай ук юлларда транспорт күбәю сәбәпле аларны юлда йөрү иминлеге һәм уку чорлары башланды. Мәктәпкә бара, мәктәптән кайталар. Шуңа күрә аларның юлда йөргәндә дә имин булсыннар, сәламәтлекләрен саклап, наркотикларга, аракы һәм бүтән төрле начар уйлар белән йөрмәсеннәр дип башкарылган чара. Алар җинаять эшләмәсеннәр, правонарушениялар эшләмәсеннәр иде. Сау, сәламәт булып, тәртипле эшләсеннәр иде. Балалар иминлеге темасына ачык дәресенең йомгаклау өлеше тамаша залында үтте. Монда табиб, психологлар, хәрби комиссариат, прокуратура вәкилләре, балик булмаганнар белән эшләү инспекторы, янгын сүндерү бүлеге дознавателе һәр кайсы аерым чыгыш ясап, балаларга мөһим мәгълүмат таратты. Очень организованно, полезно очень для подростков, как мы. Там все это правила, все такое. Bütün профессияның дагын үзенең плюслары, минуслары була икән. Мәсәлән, янгын сүндерүчеләрнең эше кызыклы, но униформасы теге ут сүндерү бик куркыныч дип уйлыйм. Минем өчен куркыныч. Бүтән балалар, минемчә, бүгенге көннән соң үзенә профессия сайлалар дип уйлыйм. Балалар иминлеге бүгенге заманның көнүзәк темасы. Яш үсмерләр арасында хукук бозуларына кисәтү максатыннан эшне зур көч белән даими алып барырга кирәк. Балик булмаганнар буенча 12 баланың исәптә торуы әлегә сагайта торган сан. Наркомания, токсикомания, алкоголизм тормыштан уаз кичү ул. Балалар шушы асылны аңларга тиеш. 90 яшын билгеләүче райондашларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез. Тимершык авылында яшәүче Юмагулова Газимә Мингыйльман кызы шушы көннәрдә гомеренең 9нчы дистәсен каршы алды. Безнең әни бик бәхетле диләр аның балалары. Юбилярны район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Балкыш халыкка социаль ярдәм күрсәтү бүлеге җитәкчесе Рөстәм Равилин, авыл җирлеге һәм Тимершык хуҗалыгы вәкилләре тәбрикләде. Улы юбилеең белән. Рәхмәт. Сиңа Алла бирсә исәнлек, саулыкта, шушы балаларыгыз белән, оныкларыгыз белән матур гомер кичерергә язсын. Әле менә Аллага шөкер, бик күркәм, бик матур булып торасыз. Сөйкемле әби булырга язсын, әни булырга язсын. Алла бирсә озак еллар
Сезгә исәнлек, саулык телибез. Рәхмәт. Гомер юллары маңгайына буразналар салса да, Газимә әби күзләр тимәсен 90 яшен зиһен, акыл һәм күңел кирлегендә каршы ала. Җитәкчеләрнең әйткән һәрбер сүзен игътибар белән тыңлап, үзенең рәхмәт сүзләре белән җаваплый. Илләргә тынычлык бирсен, һәр барча балаларга, һәр барчагызга саулык, сәламәтлек, тигезләргә тигезлек белән яшәргә насыйп итсен. Ходай Тәгалә һәр барчагызга саулык, сәламәтлек бирсен дә, эшләрегездә исән сау эшләргә насыйп итсен, я Рабби Ходаем. Хавып хәтерләрдән, бәла хазалардан Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Менә миннән барыгызга да шушы теләк, рәхмәт барыгызга да килгәнегез өчен. Юбиляр Россия президенты Владимир Путинның тәбрикләү открыткасын җирле хакимият бүләкләрен дулкынланып кабул итеп алды. Игътибарны һәр даим тоеп яшәсә дә, җитәкчеләрдән булган ихтирамны тою икеләтә бүләк аның өчен. Язмышы чордашларыныкы кебек яшьтән авыр хезмәт, сугыш елларында күргән михнәтләр белән үрелгән. Мин Кызылмиш авылында туып үстем. Ул вакытта бүкмеш дип йөртәләдер ул. 5-6 бала үстек инде. Исән сау гына, әйбәт кенә тормыш иткән вакытта менә сугышлар чыгып китте бит инде. Мин 4-нче классында Кызылмишада укыдым да, аннары 7-нче класска хәтле менә Тимошокта йөрдем. Инде ат җигеп, атны үзебез тартып, аш атларны шулай итеп укыдым, 7-нче классны бетердем. Аннары инде бүтән укырга хут булмады. Аннары үсә шул эшкә тотындым, 14 яшымнан тырмага куштылар, тырмаладым. Бабайлар тубал белән орлык чәчте, мин шулар артыннан тырмалап үстем, йөрдем. Шулай итеп яшәдек. Шуннан инде үсә төрле эшләрдә эшләп, аннары күнлеккә куйдылар, ат карадым, атлар карадым, аш атлар, вәрәңе пешерәбез, ул вәрәңене үзебез дә ашыйбыз шунда, атлар да ашый, шулай итеп ашлык белән, юклык белән үстек. Әти өйдә булмагачыннан, әти китте инде, сугышка китмәде, ул язылып киткән иде, шуннан кайтмады. Шулай итеп, аннан соң күнлектән атлар караудан туктадым да фермага төшерделәр. Фермада эшләдем, ничәмә еллар, ничә ел икәнен дә белмим инде. 25-кә хәтле фермада эшләдем. 1953 елда Тимершык авылына Миннәхмәт исемле егеткә кәләш булып килә. 54 ел үрнәк булырлык тигез гомер кичерәләр. 3 улга һәм 3 кызга гомер биреп, аларны олы тормыш юлына чыгаралар. Кызганыч, Миннәхмәт абый инде гүриясе булган. 25 яшымда менә шушы Тимершыкка кияүгә чыктым. Шуннан әйбәт кенә, иптәшем дә әйбәт кенә булды. Төрле эшләрдә эшләде. Бригадир булып эшләде, кирпич заводында да эшләде. Бәк әйбәт яшәдек. Ризыклы булдык, ток булдык, Аллаһка шөкер. Элеккеге ашлыкларны онтырга туры килде. Шулай итеп, хәзер менә монда кияүгә чыккач инде 6 бала тауып эштә, 7 бала таптым, аның берсе үлде, менә 6-сы исән сау шушында. Бөтенесе дә исән сау яшиләр, барсы да үз йортлары белән торалар. Һәр берсе дәген бер мәшәкатьләре дә юк, миңа да мәшәкатьләре юк. Ярдәм итеп торалар. Менә шушы Марсил белән Мизалия исемле киленем белән яшәп торам. Газимә әби яшьтән тормыш арбасына җигелгәнлектән эшкә каты куллы була. Озын гомерле булуын да эшләп яшәгәннән күрә. Менә озын гомерлек сере нәрсәдә икән? Кат эшләгәнгә микән соң гомеремдә ирләр белән кара-каршы эшләдем. Шул хәтле кат эшләдем, мин нык булдым, таза булдым. Менә әле шушы яшькә хәтле, шушыңа хәтле мин кулымнан эш төшермәдем. Аллаһка шөкер, 5 вакыт намазымны калдырмыйм. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Я Рабби Ходаем, 5 вакыт намазымны калдырганга юк, тырышам. Яраткан шөгылең нәрсә соң, Газимә апа? Яраткан шөгылемне бәйләргә яратам, җын-җыгырларга яратам, җеп-җыгырларга яратам, шигү чекмим, пока тегүтекмим инде хәзер элек тектем. Анда шөгыльләрең дә бар иде. Әйе, элек тектем дә, хатын үзем шикелле хатыннарга да тектем, әбиләргә дә тектем дигән күп. Балаларга киемне үзең тектем. Әйе, балаларга үзем тегеп киерттем. Юбиляр бүгенге көндә улы Марсель, килене Минзәлия белән бергә гомер кичерә. Килен кайнаналы тормышларына да 30 ел, тату тормышларына куанып бетә алмыйлар. Газимә әби үзе дә кияү киленнәрен ул кызлары кебек күрә. Bütün балаларны, аныкларны, аныкчыкларга хәл носки бияләйләр бәйләп, bütün үзен тәэмин итеп торучы шул. Bütün эшне кыш-кортларны караучы. Әле һаман да шул абзар тирәсенә чыгып йөри. Ашарга пешереп тора һаман сайын. Шул без аңа бик рәхмәтле. Безне шушы йортта bütün балаларын туплап бер уйга туплап торган өчен без аңа бик зур рәхмәтле инде. Әнигә нәрсә әйтәсем килә? Бик зур рәхмәт аңа. Туган көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Ходай биргән гомерендә саулык сәламәтлектә яшәсен.
Гаиләбездә тынычлык булсын, татулык булсын иде. Әниләре турында балалары, кияү киленнәре бик бәхетле кеше диләр. 6 баласы да: Илшат, Гөлсинә, Альфред, Рәсилә, Марсель һәм Марсилә шөкер исән саулар. Гел дә хәлен белеп торалар. Кияү киленнәре әбине әниләре кебек яраталар. 14 оныгы, 16 оныгчыгы да юбилярның олы байлыгы. Ходай Тәгалә елларга тынычлык бирсен, һәр барчагызга саулык, сәламәтлек бирсен. Эшләрегездә исән сау эшләргә язсын, я Рабби Ходаем. Сәламәтлектән аермасын, сәламәт булсаң бар да була. Газимә бит тормышыннан бик канәгать, чөнки аны хөрмәт белән үргән ул. Бүген үзе дә зур хөрмәттә гомер кичерә. Алдагысы да бәхеттә үтсен. Кеше гомеренең яртысы юлда үтә. Юллар безне кая гына илтми дә, кемнәр белән генә очраштырмый. Борынгыларның юл газабы, гүр газабы дигән әйтеме дә бар бит әле. Юллар дип булай сүз алу юкка гына түгел. Бу атнада юлчылар үзләренең һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Безнең иҗат төркеме шул уңайдан Саба юлчыларның эшен яктыртып эфирга сюжет әзерләде. Теманы Раилә Галявина дәвам итә. Сүлә авылына алып керүче Элмә язу янында бүгенгә тынлык. Җәй буена эш гөрлимендә. Саба юлчылары нәкъ менә шушы урыннан Арча районы белән тоташтыручы юлны асфальтлыйлар. Дөрес, әлеге планны эш ахырына кадәр төгәлләнмәгән, калганы киләсе сезонга диләр. Иң мөһиме, бүген шома тигез юлдан бернинди каршылыкларсыз машиналар җилдерә. Менә бу безнең Сүлә Кырса юлы йөри инде. Моның озынлыгы 4 километр ярым. Монда август айында эшләр башланды, җир эшләре. Менә хәзерге көнгә инде күренгәнчә ни белән аскы кат асфальт белән салып чыктык. Кырса тоташтырылды. Хәрәкәт китте инде монда. Ну, әле эшләп бетерәсе эшләре бар. Киләсе елга йомгаклап бетерәбез инде менә. Бүтән шул 127 миллионлык инде, быел 90 миллионлык эш башкарылды монда. Яңа юлның җир эшләре, өске кат асфальт түшәү һәм юл билгеләре кую кебек беренчел мөһим бурычлары башкарылган. Бүгенге көндә монда техникалар гына эшли. Алар киләсе сезонда юлны тулайын файдалануга тапшыру өчен кирәкле булган төзелеш материаллары ташу белән мәшгуль. Volvo машиналары вак ташлы комлы кушылманы Арча районыннан алып кайта. Ул бирегә тимер юл аша Урал тауларыннан килә. Нәкъ менә әлеге участокта эшне соңгы ноктасына кадәр җиткерү өчен безгә 3000 тонна шушы катнашма кирәк ди Илдус Гәрәев. Бу аларга мондый куәтле үз техникалары белән 3 көнлек эш. Кайткан ташны Искәндәр Яруллин трактор белән эттереп тора. Егет оешмада 10нчы сезонын тәмамлый. Быел башта Күпмарага барып эшлисе булды инде, бер 2 айлап чамасы җәйдә шунда үтте. Аннан соң кайттык Симит юлында, Симит аланда. И соңыннан шушы Курса юлында. Эш бик җаваплы инде. Бүтән эшнең эше шу погрузчиктан башлана бит, нәрсәләр тияргә, һәм күчерергә, нитәргә, бүтән эштә шушы катнаша. Ул үзе бульдозер урынында да, погрузчик урынында, экскаватор урынында бүтән эшкә шул эшли инде. Кырса тимер юл станциясе хәзер менә шушылай ике яктан да асфальт юл белән тоташа. Аның Саба ягын Сабалылар, Арча ягын Арча юлчылары эшли. Көн сайын моннан хәрәкәт иткән техникаларның хуҗалары нинди рәхәткә чыкканнарын үзләре генә беләдер. Ә менә станциядә яшәүчеләрнең шатлыгы чыннан да эшләренә сыймый. Бездә бик юллар галәмәт инде, йөреп булмыйдыр. Машина алгач 64 километр шу Балташлардан да әйләнеп кайткан булды, инде Килдебәкләрдән да әйләнеп кайткан булды. Хәзер бик әйбәт инде, Аллага шөкер, сөенәбез. Балалар өчен дә бик әйбәт, көн саен йөреп эшлиләр аша менә. Бик зур рәхмәт. Тырыштылар, рәхмәт булдырдылар, тиз арада ясадылар. Юлларны салу белән генә түгел, аны тиешле таләпләргә китереп, карап, саклап тоту да кирәк. Бу җаваплылыкны юлчылар үз өстенә ала. Аларның эше төркеме ел әйләнә менә шулай юл читләрендә тәртип булдыра. Монда инде махсус техникасыз берничә котыла торган түгел. Әлеге кадрларда иш туган лесхоз арасындагы юлда эш бара. Урман эченнән салынган юлның читләрен менә шулай даими яшь агач үсентеләре баса. Трактор үтә ала торган җирләрдә аны үзе турата. Ә инде кыен урыннарда кул көче эшкә җигелә. Бердәм коллектив белән теләсә кайсы каршылыкны җиңәбез ди баш инженер. 21 октябрь профессиональ бәйрәмнәрендә зур күтәренкелек белән каршылыйлар. Быел шулай ук нигә Түбән Су авылында узган ел башланган иш, аны бетердек, эшләп бетерелде. Яңадан менә бу юл күренгәнчә ни ягында Симит алан арасында 2 километр ярым юл яңадан сүтеп җыелды. Бик начар хәлдә инде, ул 90нчы елларда эшләгән юллар. Аннары асфальт ремонтлау буенча эшләр алып барылды.
Bunlarda neyning sabani aylanib o'tadigan yo'l deb atayğında объездной deb beribез. Anda 2 kilometr bir yüz yol işlenildi. Sonunda Mamalay yağında Biganay Mamalay yolunda şolay yok meni asfalt üstünde asfalt salıp çıktı. Bu Kukmara yağında bir kıvışlar başkarıldı yanıdan. Şu fırsattan faydalanıp özümüzün kollektiv hizmetkarların barısında, hammasında şu yakınlaşıp gelişi bilen qıtlarga rəxsət etdirildi. Sağlık, selametlik, uzun ömür, oңышлар. Бүгінгі күндә Татавтодор акционерлік жәмғиятының республика районларында 10 филиалы һәм аларга караган 27 участогы эшләп килә. Соңгы 3 елның экономик күрсәткечләре белән быел саба юлчылары беренчелеккә чыкканнар. 2018 елны да алар 660 миллион сумлык эш башкарып, төгәлләрбез дигән планда торалар. 17 октябрь көнне Байлар Сабасы спорт комплексында спорт линия проекты кысаларында сәламәтлеге шикләнгән балалар белән тулы канлы тормыш алып баручы балалар арасында күңелле очрашу спорт уеннары булып узды. Чарада проект җитәкчеләре Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кыддусов, спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге белгечләре һәм башка рәсми затлар катнашты. Үзенчәлекле инклюзив спорт чарасы безнең районда беренче тапкыр уздырыла. Спорт линия проектын төзүчеләр Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясе вәкилләре, җитәкчеләре Лариса Парфенова. В составе преподаватели, я как руководитель заведующей кафедры, преподаватели нашей кафедры и наши студенты. Студенты, которые изъявили желание в том числе стать в этом году в год добровольца волонтерами и помогать нам и вообще реализовывать данный проект. Сегодня приехал у нас полный дружный автобус, 40 человек. Тантаналы ачылышка кадәр балалар Кояш кызы, зумба буенча тренер Ләйсән Зарипова белән күңелле бию флешмоб уздырдылар. Проект Россия Федерациясе президенты гранты нигезендә тормышка ашырыла. Идея тәкъдим итүчеләр арасында райондашыбыз Татар Икшермәсе авылы кызы Диләрә Баширова да бар. Кайчандыр актив студент булган кыз хәзер үзе спорт академиясында яшьләргә физик тәрбия нигезләрен төшендерә. Шушы проект белән без инде Казанның 3 мәктәбендә булдык һәм Мамадыш районында булдык. Саба районы 4-нче мәктәп, 4-5-нче мәктәп уже безнең Саба районы. Мамадыш районында булды, Петрәчтә. Булачак алабырса 2-нче атнага. Һәм планируется тагын Казанда үткәрергә, һәм бәлки Нижегамскида һәм Чилный. Кайда гына уздырылмасын, балалар чараны яхшы кабул итә, аралашалар, уеннарда катнашалар. Тик җиңү өчен ярышмыйлар, иң мөһиме активлык күрсәтү. Моңарчы бик шундый әйбәт үтте әлеге мероприятие, чөнки балаларга бик ошый. Без монда үзебез белән төрле ярышлар алып киләбез һәм төрле уеннар специаль шундый алар өчен, как раз шундый балалар өчен. Аларга ошый һәм әлбәттә без бүләкләр үзебез белән алып киләбез, памятные призы, подарки һәм bir kişi de zарланганы юк, һәр вакытта шулай итеп каршы алалар, җылы итеп каршы алалар һәм бик тә ошый безнең бу проект. Бүләкләр яхшы, оештыручылар тарафыннан төрле сертификатлар, татлы бүләк, спорт инвентарьлары, сувенир һәм башкалар әзерләнгән. Өстәл теннисы, боча, дартс кебек күп төрле уеннарда катнашырга, ГТО нормаларын үтәп карарга Кызыл Мишәдәге 137 физик мөмкинлеге шикләнгән балалар белем алучы. Мәктәп-интернатыннан 37, Саба гимназиясеннән 21 бала килгән. Узган ел Казан шәһәрендә уздырылган бу чарада безнең районданың Кызыл Мишә мәктәбе командасы яклаган иде. Яхшы күрсәткечне теннис уенында күрсәттек дип искә ала физик тәрбия фән укытучысы Айдар Карамов. Барлык менә шушындай үткән мероприятиеләрнең берсендә калдырмыйбыз, катнашып киләбез. Ул спорт ярышлары булсын, мероприятиеләр бөтенесе. Менә шушы безнең спорт академия, Казандагы спорт академия белән үткән узган елгы спорт линия ярышында без алдык республика күләмендә 2нче урын. Менә быел да әзерләнәбез ул ярышка. Алла берсә уңышлар булыр дип ышанабыз инде. Алмаз Шилагин спортның бар төрендә яратам ди, ә иң якыны теннис белән футбол икән. Я учусь в 9 классе, занимаюсь настольным теннисом, участвую во всех соревнованиях, каких только можно, особенно в настольном теннисе, в футболе. Сәламәтлеге ягыннан физик мөмкинлеге шикләнгән балалар өчен дәүләт тарафыннан күп эшләнә. Бу кызыклы проектта шуның берсе. Оештыручыларның менә шулай районнар буйлап йөрүе дә уңайлы. Чараның күңелле мизгелләре балалар күңелендә озак сакланыр.
Hürmetli televizor караучылар, атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.